Узган елның апрель айыннан бирле Казанда в сказке әкиятте кунакта дигән интерактив музей театр эшли башлады. Биредә балаларга интерактив театраль куелышлар 3 телдә: рус, татар, инглиз телләрендә тәкъдим ителә. Проект башлаганнан бирле спектакльләрне 5700-дән артык бала караган. Алар арасында Ханты-Мансийск, Сургут, Чиләбе, Самара, Санкт-Петербург, Калининград, Әлмәт шәһәрләреннән, шулай ук Ирак, Америка Кушма Штатлары, Мексика, Франциядән килгән туристлар да бар. Билгеле булганча, курчак, музыка, драма театрлары бар. Әмінә монысы уникаль. Ул Казанда гына түгел, республикада да бердән бер. Без аны театр-музей дип тә тәкъдим итәбез. Это интерактивный театр-музей, в котором дети проживают сказку от начала и до окончания. Идея возникла. Бу интерактив театр-музей. Анда балалар башыннан ахырына кадәр әкияттә яшәп ала. Моңа үземнең дә әни булуым этәргеч бирде. Мин балаларны әкият аша тормыш авырлыкларын җиңәргә, үзара мөнәсәбәтләргә, ярдәмчеллеккә өйрәтергә теләдем. Һәм күп кенә балалар китап укымый башлаганга күрә, әкият аша аларны кызыксындырырга мөмкин дип уйладым. Кызык һәм мавыктыргыч булсын өчен әкияттәге вакыйгаларга тәңгәл майданчык булдырдык. Әгәр бала авыл йортында икән, аның эчендә әлбәттә мич. Бала мичнең ни икәнен белә, утынның ни булуын аңлый, тотып карый ала, мичкә менә ала. Безнең театрда балаларга бер кайчанда ярамый дип әйтмибез. Бездә һәр бала белән шәхси аралашу бара. Без 6-7 балага исәпләнгән кече төркемнәр туплыйбыз. Хәтта бер бала эчендә әкият үткәрелә. Бу уникаль формат. Әйдәгез әле, мин сезне үземнең бәтиләрем белән таныштырам. Әйдәгез, алар Кашында күргән юк бәтиләр. шулаймыни, хәзер таныштырам. Алар минем. Видеоларда күргән бар. И фотоларда. Алар минем бит җидәү. Бу бит инде интерактив театр. Балалар киләләр дә, кайберләре югалып калалар. Менә алар бит инде ияләшкән залда утырып театр карарга. Монда алар үзләре артист булалар. Үзләре катнашалар бу театрда. Бөтен сатылалар булышырга. Менә шул камыр басулар, ботка пешерүләр, кәҗә бәтиләрен ашатулар. Аларга бик ошый. Балык тоталар алар менә теремкәйдә. Бөтенесенә булышалар шулай. Менә нидесе дип әйтим инде, шундый менә күңелле инде аларга. Үзләре шул театрның үзләре кичкенә кисәкләре булып чыгалар. Яш өчен инде безнең әкиятләр үзенең сценарийсы бар. Менә мәсәлән, иң кичкенәләр өчен 1 яшьтән даже кичерәкләр бар инде анда балалар. Кем үрмәләп җириләр аларга, менә күңелле песи баласы дигән әкият бар. Күбрәк анда уенчыклар җыю, анда тиенгә булышу, аның чикләвекләрен җыярга, куянга булышу, төлкегә булышалар. Менә шулай бик күңелле үтә вакыт, аларга бик ошый. Сылы боткасын яраталар. Инде сылы. Сылы? Юк, сылы. Сылы боткасы. Мандай боткасы бит ул ак була, вак, име? Сылы боткасы. Хәзер күрсәтәм. Миңа булышырсызмы соң аларны ашатырга? Ярый. Без монда балалар белән бик еш йөрибез музей театрга һәм безгә бик ошый монда йөрергә. Бу бик уникаль театр минемчә. Без аны Instagram аша күргән идек, күреп алдым и ул мине эләктереп алды үзенең 3 телдә алып барыла торган форматы белән. Без бик театр сөючән гаилә, ирем белән без Камал театрына йөрергә яратабыз, Тинчурин театрына йөрергә яратабыз һәм киләчәктә менә балаларны да спектакльләрне яратырга, спектакльләргә йөрергә өйрәтер өчен без менә бу театрны сайладык. Интерактив форматында алып барылган спектакльләр балалар өчен мин бик кызыктыр дип уйлыйм инде мин. Чөнки балалар хәзерге заман балалары бик актив, бер урында утырып тормый торган. Шушы театрда бергә актерлар белән спектакльдә катнашу минем өчен балалар өчен бик мөһим. Безнең телебезне дә үстерү өчен, безнең гореф-гадәтләрне дә әкият аша, шушы ана теле аша балаларга җиткерү белән, минем өчен бик мөһим нәрсә инде. Карагыз әле. Без сезнең белән яшелчәләр җыйган арада явыз бүре
кәҗә бәтиләрен урлаган. Ай, каралы син аны. Бүре, ала ярамый бит. Ник инде син бәтиләрне алып киттең? Я, әйт әле. Эх, кәҗә, бәтиләрең синең бик юаш. Театрга килгәндә шуны әйтер идем. Без үзебез гаиләбез белән кичкенәдән кызыбызны театрга йөртәбез. Моның сәбәпләре җитди һәм төрле. Чөнки менә безнең бүген туган телебез бит инде четерекле мәсьәлә булып тора. Беренчедән туган телне балага өйрәтү нисбәтеннән ул күңеленә сеңдерә. Монда татарча аралашу, монда геройлар белән күзгә күз карап очрашу, шушы әкияти геройлар белән мөмкинлеге бар бит. Менә бүген дә без бит Семир Козлятның татарча вариантын «Җиде кәҗә баласы» була инде татар телендә. Без аны безнең балалар карады, рәхәтләнеп, аларга бик ошады. Монда алар шушы кәҗә образындагы безнең артист белән күзгә күз карап очрашып, алар аны кәҗә апабыз дип йөртеп, теге ышанып, шушы үзләре дә шушы рольгә кирип китеп, бик тә мавыктыргыч иттереп, аңа ияреп йөрделәр. Һәм баланың фикер сөреше һәм әкияткә карата мәхәббәте дә арта. Шуңа күрә бу театр менә бүген килгән әле. Бик тә зәвыклы һәм бала күңелендә бик матур хис калдыргандыр дип уйлыйм. Яшьтәге балалар өчен үз репертуары бар. Менә мәсәлән, кичкенәләр өчен үз репертуарлары бар, зурраклар өчен үз репертуары бар. Һәр әкияттә, һәр яшь өчен инде үз кыенлыклар да ясыйбыз. Кичкенәләр өчен җиңелрәк булсын дип инде зуррак балалар өчен инде әзрәк читенрәк шөгыльләр ясарга тырышабыз. Аннары безнең коллективта барысы да педобразование белән. Вот шуңа күрә балаларның психологияларын беләбез. Кай вакыт шуграк балалар килгәч, ничек җайлап җибәргәнен дә шулай итеп беләбез инде менә. Театрда балалар өчен әкияти мөхит тудырылган. Декорация классик стильдә эшләнсә, дивар граффити стилендә бизәлгән. Интерьерлар идәге кебек җылылык һәм уңайлылык тудыра. Башкышым бар, конечно. Безне монда басып тудылар. Шулаймы? Менә бүрене кертмиләр инде алар. Алар минем күптән беләләр. Ә менә өйдә нинди куркынычлар көтеп тора икән безне. Театр ул бер мөгъҗиза, анда йөрергә кирәк, анда әти-әниләр балаларын йөртергә зарур, бик тиешле дип саныйбыз. Шуңа күрә бу Галиҗәнәп матур театр бинасына килүебезгә без бик шатбыз. Һәм инде мондагы эшләүче артистларга һәм җитәкчелеккә алдагы көндә дә менә шушы әти-әниләрнең күңел халәтенә туры килердәй, аларның таләпләренә туры килердәй, безнең халык аваз иҗат әкиятләрен, дөньяга чыгаруларын дәвам иттерсеннәр дигән теләктә калабыз без. Минем исемем Зибәрҗәт. Мин бүген спектакльгә килдем. Миңа ошады елгада су кыйнырга. Минем исемем Әминә. Мин бүген театрга килдем. Җидәү кәҗә. Миңа ошый иде. Ничек без коткарардык кәҗәләрне. Ромай әкиятләргә яратам бик ката йөрергә. Спектакльдән соң мин яратам мастер-класс. Әйтегезче миңа, сез нинди әкият карадыгыз әле? Җиде кәҗә. Дөрес, кәҗә һәм бәтиләре турында карадыгыз әкиятеме бит? Әйдәгез әле без сезнең белән шул әкият буенча мастер-класс үткәреп алабыз. Спектакль тематикасына китереп мастер-класс үткәрелде. Һәм менә мастер-класстан соң кичкенә генә бүләкләр бирелә балаларга. Ул бик яхшы әйбер, чөнки балаларга истәлеккә әйбер кала. Идем балалар менә шул әйберләрне карап, тагын әйдә барыйк дип әкияткә, тагын әкият карыйк, нинди әкият бар, кызыксынучанлык килә балаларда. Ул бик мөһим. Шулай итсәң дә була.
Мөгезләре белән эшкә карап тора торган булалар кәҗәне. 4 яшькә кадәрге баланың әти-әнисе спектакльгә бушлай йөри. Бу гаилә өчен зур ярдәм. Безнең театрда теләсә кайсы инвалидлык төркеме балалары озатып йөрүче кешеләр белән бергә бушлай йөри. Барысы да 3-4 кешелек төркемнәр өчен җайлаштырылган. Шулай ук күп балалы гаиләләр дә бар. Әгәр 2 билет булса, өченчесе 50% ташлама белән бара. Шуның аркасында безгә Россиянең күп кенә төбәкләреннән, якын һәм ерак чит илләрдән, Нидерланд, Канададан 8 меңнән артык кеше килде. Әкият дөньясы да, театр дөньясы да бик якын. Гомумән әкият дөньясы бала күңеленә бәхет орлыгы сала торган дөнья дип уйлыйм. Алдагы көннәрдә дә шушы матур урынга килербез дип ышанып калабыз. Оештыручыларга зур рәхмәт. Тамашачылар без күп күрсәк тә, мондый проект башка юк дип әйтә. В мире нет. Һәм әлбәттә инде традиция буенча театр коллективына иҗади уңышлар һәм рәхмәтле тамашачылар телибез. В нашем лесу есть волшебное дерево. Смотрите, ему много-много тысяч лет. Да, нужно притронуться к нему ручкой и загадать желание. И ваши желания сбудутся, вы знаете?